шашып яратсак та, мәхәббәтне саклый алмадык. Бу сөюләр күкләр тарафыннан безне сынар өчен бирелгән. Без бәхетле диеп ышандырма мине, нигә кирәк ялган буш сүзләр белән теткәләнеп беткән йөрәк. Без бәхетле диеп ышандырма мине, зинһар тукта, мәхәббәтне тузан итеп ситтек, куйдык ныклап. Мин яраткан уйчан күзләреңдә минем сыным инде калмаган. Әллә ятлар үзе, әллә сүзе, бавыл булып үткән арадан. Бу сөюләр күкләр тарафыннан безне сынар өчен